Быйыл Олимпиадада Татарстан һәм Россия Федерациясенең 20 төбәгеннән 100дән артык мәктәп укучысы катнашты. Һәм әлеге төбәкләр белән танышып үтик. Менә алар: Әстерхан өлкәсе, Башкортстан, Киров өлкәсе. Без мәктәптә һәр вакыт татар телендә сөйләшәбез. Социаль челтәрләрдә урыс телендә. В основном урысча, почакны татарчада була инде. Яшьләр арасында татар теле моднымы? Яшьләр арасында татар теле, безнең авылда без һәр вакыт татар телендә сөйләшәбез. Урыс шәһәрләрдән килгәндә, урыс балалары килгәндә, алар белән урысча сөйләшәбез. Татар теле кирәк. Татар теле безнең туган телебез. Аны һәр вакыт, аның татар телендә һәр вакыт сөйләшергә кирәк. Ата-бабаларыбыздан килгән тел бит ул. Безгә шуй татарча сөйләшергә күбрәк. Туган телне белергә кирәк, үзенең ниятен, тормышын, әти-әниләрнең, әби-бабайларның телен мин саныйм белергә кирәк ди. Барыбер мин күп чиракта татарча сөйләшәм инде. Русча теге бер үзем генә татар булсам инде, ул вакытта русча сөйләшәсе була. Шул әти-әниләр белән сөйләшеп ятканда да бөтен телгә илгә китсәң дә барыбер сөйләшәсең. Унутмаска тиешбез аны. Татар теле модада, димәк, безнең үзебез барда диалект белән сөйләшәбез. Чиста татарча сөйләшмибез, диалект. Көндә гаиләдә аралашабыз, сыйныфта укучылар белән аралашабыз. Укышабыз инде безнең күбесе рус бала булгач. Интернетта мин үзем компьютерга татар клавиатура алып, ясатып алдым. Казаннан иптәшләрем күп, Казаннан сөйләшәбез инде татарча. Бардада безнең күбесе тышта русча сөйләшә, мәктәбебездә татарча. Төрле кеше төрлечә шутлый инде. Мин шутлыйм, татар теле мәңгелеккә кирәк була. Мин үзем Казанга килеп корреспондент булырга шөгыльләнәм. Без татар авылында яшибез һәм барыбыз да татар телендә сөйләшергә тырышабыз. Кызганычка каршы юк. Бөтенесе руслашып үткәннәр, кайткан халык күп. Шәһәрдән күп кешеләр кайта. Һәр милләт үзенең телен сакларга тиеш. Безнең остазларыбыз, филология фәннәре докторлары, педагогика фәннәре докторлары әлеге эшләр белән шөгыльләнделәр. Аларның сүзләренә караганда, елдан-ел, мисал өчен, былтыр йомшаграк булып килгән укучы аларның исләрендә кала, быел ул тагын да әзерлекле булып килгән. Мисал өчен, былтыр инде урын алучылар быел инде тагын да югарырак уңышларга ирешәләр икән. Һәм инде укытучыларның да, менә аларны әзерләп килгән укытучылар да, менә шушы очрашуларда әлеге безнең профессорлар белән, кандидатлар белән фикер алышып, ниндирәк юнәлештә эш алып барырга, нинди темаларга ныграк тукталырга, басым ясарга дигән фикер алышулар белән киләсе елга тагын да белемле дип әйтәсем килә, белемгә бай булган материалны, мәгълүматны күп туплаган укучылар белән киләләр. Һәм инде әлеге билгеле балаларны анарысын инде Мәгариф министрлыгы халыкара олимпиадага да чакырып кала җиңүчеләрне инде. Балалар татарча сөйләме, русча аңлатыйммы димен әле. Юк инде апа татарча сөйләгез диләр. Бу аларның менә тырыш беләсләре килү, алар рус телен да беләләр. Юк, аларның арасында минемчә ул стимул тудыра тагын әле ни өчен? Алар һәр вакытта да шушы менә хәзер халыкара олимпиадага әзерләнәләр. Тел аларга тагын да кирәк. Татар телендә рәхәтләнеп сөйләшәләр. Менә соңгы вакытларда музыка рәхәтләнеп тыңлыйлар, концертларга йөриләр. Шул әле безгә бигрәк тә ошый. Элвин Грей, Манда, Мөнир Рахмаев, бездә төрле татар дискотекалары була, шунда да катнашып, яратып йөриләр. Елдан-ел балалар әлбәттә күбрәк әзерләнеп киләләр. Минең йөрәгемдә бар икән татарлык, ул беркайчан да бетмәячәк. Һәм менә безгә шушы төп бурыч бит инде, кая гына яшәсәң дә, Татарстандамы, башка региондамы, безнең телебезне саклап калу. Татар телен саклап калу өчен иң беренче телне өйрәтү кирәк. Телнең булуы кирәк мәктәпләрдә. Белгәнегезчә, безнең Россиядагы уку планнары нигезендә һәр төбәк, һәр мәктәп үзенә уку планнарын сайлап ала һәм шул уку планнары буенча укый.
туган тел һәм әдәбиятны уку каралган икән, ул инде телне саклап калуның бер юлы. Менә бу олимпиадага килгән балалар өчен без бик шатбыз бүген, чөнки алар чын мәгънәсендә үзенең телен яратучы, аны үстерүче, аңа игътибар итүче егетләр һәм кызлар. Ул мәхәббәтне кем тәрбияли? Ул мәхәббәтне әлбәттә беренчедән гаилә тәрбияли. Гаиләдә килеп чыга. Әлбәттә ул булган мәхәббәтне үстерүче, аны тагында ныгытучы ул мәктәп. Әгәр дә мәктәптә укытучылар булмаса, мәктәп матур итеп эшләмәсә, тел турында сөйләмәсә, чаралар булмаса, концертлар, фестивальләр, конкурслар, аннан соң шәҗәрәләр, конкурслар, гомумән мәктәп шушы мөхиттә яшәмәсә, ул вакытта инде телне саклап калу мөмкин түгел. Мин әйтер идем, менә бүгенге вазгыятьтә шулай теләк белдереп килгәннәр икән һәм катнашканнар икән, әлбәттә ул безне сөендерә. Шуңа күрә монда теге бетеп бара, кими бара, тискәреләрне, тискәре йогынтыларны уйларга кирәк түгел инде, бары тик алга таба карарга кирәк.